أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ризык. Иртә белән чыгып, кичкә хәтлек җәмәгать без сезнең белән ризык эзлибез. Үзебезгә, гаиләбезгә тырышабыз, тырмышабыз, ләкин ризыкка тар рәвештә без кызганычка каршы карыйбыз. Чөнки ризыкка динебез киң рәвештә аңлатма бирә. Ризык нәрсә ул дигәндә, ризык ул җәмәгать һәрбер җан иясенең яшәве бәйле булган әйбер. Матди булсынмы ул, рухи булсынмы? Ягъни иман ул ризык, белем ул ризык, хатыныңа, балаңа карата мәхәббәт ул ризык. Бала ул ризык. Хатын ризык, әни әтиең исән-сау булуы да ризык. Ягъни нәрсә белән кеше үз тормышында яши, шул бөтен нәрсә ризык дип атала җәмәгать. Шуңа күрә әле шул рәвештән әле белеп тә булмый кем байрак микән. Әлбәттә, акча, мал, өй, фатир, машина да ризык. Ләкин ул ризыкның бер өлеше, бер мисалы дип әйтик. Шуңа күрә киң рәвештә карасак, әле без белмибез, нинди кеше байрак микән. Аллаһ субхану ва тааля Куръан Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма мин даббатин фил арди илля алаллаһи ризкуха ва я'ламу мустақарраха ва мустаудааха куллун фи куллун фи китабин мубин." Җир өстендә бер җан иясе дә юк, илля Аллаһ субхану ва тааля өстендә аның ризыгы. Нинди генә җан иясе булмасын, ул ризык Аллаһ субхану ва тааля өстендә, Аллаһ ризык бирүче анарга. Һәм Аллаһ дәвамда әйтә, Аллаһ аларның кайда икәнлеген һәм саклау урыннарын да белүче. 11 сүрә, 6 аят. Ярый, хәзрәт, рәхмәт. Аллаһ Тәгалә ризык бирә бит инде. Хәзер инде өйдә утырып көтеп торабыз, кайчан Аллаһ Тәгалә безгә индерер микән өстән ризык? Алай микән? Яисә алай түгел микән? Безгә ризык язган зат шул ризыкка ирешер өчен сәбәпләр дә билгеләде. Ягъни әгәр дә без ул сәбәпләрне кылмасак, эшләмәсәк, ул ризыкка ирешеп булмый. Ул ризыкны ала алмабыз, әгәр дә ул сәбәпләрне кылмасак. Шуңа күрә бер галим шундый матур сүзләр әйтә: бу дөньяда да, ахирәттә дә сәбәпсез бер нәрсә юк. Һәм карагыз, әлбәттә, җәннәткә керәсең килә, гыйбадәт кыл. Бу дөньяда машинада барасың килә, иң кимендә син машинага утырырга тиешсең һәм ключны борырга тиешсең. Сәбәп кыласың. Шуңа күрә сәбәпләрнең ике төре бар, җәмәгать. Ә беренчесе сәбәп ул матди, дөньяви сәбәп. Менә бу сәбәптә иманлы кеше дә, диннән ерак булган кеше дә бер тигез. Әгәр дә иманлы кеше дә, диннән ерак булган кеше дә җиргә, җирне казып, шунда орлык салса, Аллаһ бирсә, ул орлык үсеп, орлык үсеп чыгар. Ләкин әгәр дә икесе дә линолеумга салса ул орлыкны, күпме иманлы кеше Коръән өстендә укымасын, ул орлык үсеп чыкмый. Күпме без Коръән укымыйк, машинага утырып, машина үзе бармый. Ачкычны борырга кирәк. Борып, скоростьны торырга кирәк, барырга кирәк, сәбәп кылырга кирәк. Шуңа күрә бу сәбәптә, матди сәбәптә иманлы кеше булсынмы, имансыз булсынмы, бер тигез. Шуңа күрә без өммәт, без сәбәп кылучы өммәт булырга тиешбез. Мал кирәк икән, Аллаһыдан сора. Бала кирәк икән, Аллаһыдан сора һәм сәбәп кыл. Сәбәп кыл. Әгәр дә гаилә таркалуын теләмисең икән, сәбәп кыл. Чөнки ул гаилә таркалмас өчен хатыны да, ире дә, балалар да сәбәп кылырга тиешләр. Хатын белән ир генә түгел, балалар да гаилә бердән-бер булыр өчен сәбәп кылырга тиеш. Акча кирәк икән, эшлисең. Бәрәңге, кирәк икән, чыгып казыйсың, сәбәп кыл. Аллаһ субхану ва тааля Куръан Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Хуаллази җа'аля лакумул арда залулан фамшу фи манакибиха ва кулу мин ризких ва илайһин нушур." Ул сезнең өчен җирне буйсындырды. Инде барыгыз дөнья буйлап һәм аның ризыгыннан ашагыз һәм кубарылып чыккач аңа кире кайтасыз. 67 нче сүрә, 15 нче аят. Әләм такуну, әләм такун ардуллаһи васиа. Моның турында без күп очракларда онытабыз. Аллаһның җире киң түгелмени, диде Аллаһ Тәгалә. 44 нче сүрә, 97 нче аят. Шуңа күрә сәбәп дигәндә, сәбәп нәрсәдән гыйбарәт? Без аны бөтенебез беләбез, ләкин системага салыйк. Сәбәп дигәндә ул сәбәп нәрсәдән гыйбарәт? Белем һәм гамәл. Әгәр дә кеше белемсез гамәл кылса, файда гына түгел, зарар да китерергә мөмкин. Әгәр дә мин хирург түгел икән, миңа операция эшләргә кушсалар, мин кешене үтерергә бер 99 процент бар. Әгәр дә мин теш куя белмим икән, әйтсәләр, айда куш, тешне куй. Мин кую гына түгел, мин бөтен башка тешләрне төшерергә мөмкин. Шуңа күрә җәмәгать белем. Һәм икенче дә, гамәлсез белемнең дә файдасы булмас. Чөнки белем дә кирәк, сәбәп тә кирәк, гамәл кирәк. Белем дә, гамәл дә кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману лима такулуна ма ла тафалун." Эй иман китергән бәндәләр, ни өчен сөйлисез, ләкин үзегез эшләмисез? Ул 61 сүрә 2 аят. Менә күрәбез бит инде, әнә. Кеше исламда булмаса да, иманлы булмаса да, бай яши, ә миндә акчам юк. Миңа нишләргә? Соң сәбәп кыл. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яфу ан кәсир." Нинди генә мусыйбат булмасын синең тормышыңда, ул синең кулыңнан. Нинди генә мусыйбат безнең тормышыбыз, тормышыбызда булмасын, ул безнең кулыбыздан. Әле моннан да тыш Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгалә сезгә күбесен гафу итә әле. 42 сүрә 30 аят. Инна Аллаһа ла югайиру бикаумин хатта югайиру ма би анфусихим. Хакыйкатьтә ди, Аллаһ кешеләр үзләренең үзгәртмичә, аларның хәлен үзгәртмәс. Ярый киттен өйдән әрләшен хатының белән, соң иптәшләр белән гулять итеп җиргәме, яисә өйгә кайтып шул проблеманы чишергәме, нәрсә эшләргә? Соң бар чиш. Үзеңнең хәлеңне үзгәртмәсән, кем ул хәлеңне үзгәртсен? Шуңа күрә җәмәгать, менә бу нәрсәдә, матди сәбәптә иманлы кеше булсынмы, имансыз булсынмы, бер тигез. Ләкин монда икенче бар сәбәбе. Бу рухи, дини сәбәп. Менә монда инде җәмәгать иманлы кеше һәм диннән ерак булган кеше, алар төрле дәрәҗәдә. Аллаһ субхану ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Афаман кана муъминан каман кана фасикан ла яставун." Иман китергән һәм фасик кеше бер тигез була аламыни? ди Аллаһ Тәгалә. 32 сүрә 18 аят. Афанаджалил муслимина кал муҗримин ма лакум кайфа тахкумун. Мусульманнарны җинаять кылучылар белән бер тигез итәбезмени без? Ничек, нәрсә сезнең белән, ничек сез хакимиятлек кыласыз, ди Аллаһ Тәгалә 68 сүрәдә 35-36 аяттә. Ягъни монда инде иманлы кеше дә, диннән ерак булган кеше бер тигез түгел. Шуңа күрә, әгәр дә сәбәп кылсак, матди дә, рухи да, нәтиҗәсе булачак. Нәтиҗәсе булгач, нәрсә эшләргә? Ә менә монда безгә Сулейман алейхиссәлам мисал булып килә. Сулейман алейхиссәлам Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кала хаза мин фадли рабби. Лияблуани а ашкуру ам акфур. Ва ман шакара фа иннама яшкуру ли нафсих, ва ман кафара фа инна рабби ганиюн карим. Мине сынар өчен шөкер кылучы, яисә шөкерсез булырмын микән, дип, минем Раббым миңа үзенең мәрхәмәтлеген белдерде. Шөкер кылучы үзенең файдасына шөкер кыла. Ә кем шөкер кылмый, көферлек белдерә, минем Раббым бай, юмарт. 27 нче сүрә, 40 нчы аять. Ягъни Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә бирде икән, шөкер кылырга кирәк. Ә менә нинди, нинди ул рухи сәбәпләр анарга бәян Аллаһ бирсә, киләчәк җомгаларда кылырбыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп иләсә иде, сәбәп кылучылардан булырга, дөрес ниятләр белән. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу. فأهل الوفاء كلو